Яшәгәндей, булгандый, бер нәрсәдән дә курыкмый торган песи баласы. Исемен дә шуңа бик батыр дип кушканнар. Һәм бар әйбердән дә шүрли торган куян баласы. Аны шуңа да бик куркак дип атаганнар. Алар һәр вакыт нинди дә булса маҗараларга очрап тора икән. Беренче вакыйга. Әлли-бәлли бәү. Бик батыр, кабыз утны, мин куркам. Бик батыр, сүндер утны, мин куркам. Караңгы, куркыныч, яндыр утны. Бик батыр, сүндер, тизрәк утны. Нәрсәдән куркасың соң син? Стенада катышкыч бер әйбер бар. Колаклары бик озын, мыеклары селкенеп тора, ә үзе бик тә килбәтсез. Эй, юләр, үз шәүләңнән үзең куркып торасың икән син. Әлли-бәлли бәү. Тыныч йокы. Бик батыр, яндыр утны, мин куркам. Карама миңа алай, мин куркам. Икенче вакыйга. Сары албасты. Менә, сине куркытучы нәрсә шушы инде. Шушы кечкенә генә фетнә шул кадәр тавыш чыгарамы? Өченче вакыйга. Үткән төш. Менә шундый кыю ул. Батыр кыю булсаң гына, тормышыңа син хуҗа. Күләгәңнә